dostlar, bu Apuş sahibesi. Sizin bilen bugün min Aslan, siz beni biləsiz. Hem bugün biz aktörlük ustalığı dersinde. Bu benim yaratkan ıltışım Aliya Gısmadovna. Hem biz başlayız. Selam Aslan. Sen misiniz Aliya Gısmadovna? İsen misiniz? Tek, birinci sırav. Aktörlük ustalığı neşik üstürürge? Oh, tek aktörlük ustalığın. Eğer de indi sen öz üstünde işlerge tileysin iken, birinciden sen berilgen birimni 100% özünün bütün tırışlığını koyurga tiyiş berilgen maksatını ötəu üçün. Hem indi onlarısın derste olgan bilimini ikinci derske tağında orttırıp kelirge tiyiş, unutup kelirge tiyiş tugul her derste eymi. Şuna göre indi sen aktörlük ustalığını şulay dep şımartasın derste her spektakl sayın sen üserge tiyiş, her ders sayın sen üserge tiyiş. Hem bir qaşanda toktap kalırga buldu. Мен молодец, мен buldurdım, мен bik yaxşı oynadım deb aytasan ekan. Demek sen toktadın. Mana şulay. Anlaşıldı mı? İkinci sırav. Tek, ikinci sırav şunday. Aktör bulu için nindi sıfatlar gerek? Birinciden hem bu en tip sıfat aslan tırış bulurga gerek. 100% tırış bulurga gerek. Hatta sen 100% kına da tugul 200% özünün bulgan kişinin ortağırak da resurslar tabırga tiyiş, orttırga. İkinci sıfat bik ihtibarlı bulurga, bik ihtibarlı bulurga. Hatırlısın mı? Men öğretadrimsiz bütün dünyada күзәтеп яшәргә тиешсез. Бик күзәтүчән, кызыксынучан, мавыгучан булырга тиеш артист. Өченчесе, җитди Булырга кирәк. Хәтерлисең, әйме? Бу минем бик мөһим сүзем. Тагын нинди сыйфатлар? Һәм үзеңнең коралларың өстендә эшләргә. Актерның нинди кораллары бар? Хәтерлисеңме? 4 корал. Akıl, akılını üstürürge, til aparatı, söylem aparatı debetik, söylem aparatı üstünde işlerge, tenini irkin tutarga irenirge, bu üçüncüsü, hem dördüncüsü en kirege. Hatırlısın mı? Yürek, көңіл. Менә шушы 4 құралыңны сен her вакыт шымартырга тиеш. Менә шул очракта синең сыйфатың orta baracak. Rahmet dik zor anladım. Tek kilesi sıravım, tabiatten berilgen talantım jitip bitmese nişlerge? Tek, birinciden bunday tragediya oynamaska. Eymi aslan? Çünkü barısı da elbette kimdir tabiat bulakli talant bilen hem ol tuğanda ok nindidir Allah bulagi bilen, teatral Allah bulagi bilen tuaymi. Onlarga jеңілрәк, lakin сәләте кимрәк булганнарга да шанс бар дип әйтегәйме. Ничек? Гадәттә менә минем остазым әйтәдер, актерлык осталыгының 100% уңышы 90% хезмәттә. Һәм гомумән бу бөтен һөнәргә дә кагыла дип саныйм. 10% сәләтең генә булса да, 90% тырышлыгың булса, син барлык киртәләрендә җимерәчәксең. Шуңа күрә минем һәр сүземнең асылы тырышлык һәм хезмәттә. Һәм инде әлбәттә барлык күнегүләрне 200% һәм иркен булырга. Әйдә менә иркен булырга өйрәник әле. Хәтерлисеңме? Муеннан килә безнең иркенсезлегебез. Менә булай артист менә шундый каткан булса, ул бер кайчанда сыйфатлы программа бирмәячәк, әйме? Шуңа күрә әйдә күнегүне ясыйбыз. Муен йомшарырга тиеш, муен. Так, муен йомшарырга тиеш, җилкәләр йомшара. Тән иркенлеге кирәк актерга. Аңладыңмы? Һәр вакытта син дәрес алдыннан тәнеңне йомшартырга тиеш. Менә шундый сиңа күнегү. Ярый, аңлашылды.
Әмне актерның төп кагыйдәләре нинди икән? Актерның кагыйдәләре дөресен генә әйткәндә бик күп. Син аларны беләсең инде, әйеме? Профессиональ актер беренчедән аның 3 төп шарты бар. Күрәм, ишетәм һәм бәялим. Бәяләгәч нәтиҗә була. Шулай ук актерның тәрбияви кагыйдәләре бик күп. Мәсәлән, репетицияга актер режиссердан соң килә алмый, яки режиссер белән бер вакытта. Актер кимендә репетицияга 15 минут алдан килергә тиеш, спектакль башланырга 45 минут алдан килергә тиеш. Һәм инде шулай ук актерның сәхнәдә тотканда да кагыйдәләре бар. Мәсәлән, актер тамашачыга аркасы белән басырга тиеш түгел, әгәр дә инде режиссер шулай таләп итмәсә, һәм шулай ук табан астын күрсәтергә ярамый. Шулай ук партнерларыңны каплап басып торырга ярамый. Менә шундый кагыйдәләр инде. Бу үз-үзеңне шушы сәхнәдә тоту буенча кагыйдәләр. Аңлашылды? Әйе, Кагыйдәләрне саклыйсыңмы? саклыйм. Яхшы. Ишеттем. Тамашачының мәхәббәтен ничек яуларга? Беләсеңме, Аслан? Менә Станиславскийның бер сүзе бар. Син театрны, үзеңне театрда яратырга тиеш түгел, театрны үзеңнең эшеңдә яратырга тиеш. Тамашачы ул бик сизгер. Әгәр дә сәхнәгә шушындый күркә кебек артист чыга икән, кул чапмыйлар. Әйме, менә шундый артистлар була. Андый артистны, актерны тамашачы сизә, яратмый, бик ихласлык. Сәхнәне син иң кадерле нигез итеп кабул итәргә тиеш. Сәхнәнең бөтен кагыйдәләрен, барлык bir режиссер биргән вазифаларны, максатларны ихлас күңелдән 300% эшләсәң, менә шул вакытта халык, тамашачы сине яратачак һәм иң мөһиме, тамашачыны хөрмәт итәргә кирәк. Менә шулай. Гади кебек, әмма бик гади түгел шул. Аслан, шуның белән актерлык осталыгы кызык та. Ярый. Безнең дәресебез бүгенгә тамам. Дуслар, сезнең белән мин Аслан идем, һәм минем укытучым Алия Госмановна идем. Сезгә ошаса, лайклар куегыз. Сау булыгыз!